Havada talg'in g'ina yüzüb baruvchi bunday әкәмәт шарларны күргәнегез бармы сезнең? Мәскәүдә аларны ВДНХда очратып була. Канатная дорога, канат юлы ягъни мәсәлән. Каядыр астарак бик тәмле бер кафе бар дип әйттеләр. Эченә кергәч үзеңне совет чорына эләккәндәй хис итәсең имеш. Өй ризыгы гына ашарга димәгән. Вакыт-вакыт кафе-ресторанга да чыгып керергә кирәк ич. Шулай бит. Кафеның урам ягында менюсы да бар. Ничә гына була ярыйсы сыман. Вареник белән пилмәннең ниндие генә юк. Әйдәгез эшкә үтик. Менюны тагын бер актарып чыгып, заказ да биреп куйдым. Вареник белән пилмән арасында нинди аерма бар? Пилмәннең эченә щи фарш, ә вареникка әзер, ягъни пешкән эчлек салына. Пилмәнне колак ясап бөгәләр, ә вареникны колаксыз итәләр, ярым ай формасында ясыйлар. Кафеда ниләр бар микән? Совет чорында чыккан һәм кулланылган магнитофоннар, чынаякларның да төрлесе бар. Китапларның шуты чамасы юк. Кулны юып килик әле. Монда да совет чоры. Диварга безнең әби бабайлар, әти-әниләр укыган гәҗитләр ябыштырылган. Берәрегезнең буларны кулында тотканы бармы? Заказ көткән арада тагын нишләп була? Әйтик, төрледән-төрле уеннар сурәтләнгән зур кәгазь бите китерделәр. Төсле карандашлар да менә сезгә, пожалуйста. Укыйм дисәң, бик мавыктыргыч китаплар да бар әнә. Менә беренче вареникны китерделәр. Эшлегендә бәрәңге белән гөмбә, өстенә ит поджаркасы салынган. Бәясе 490 сум. Монысына 5 куйдым. Көтәбез икенчесен. Ә нәрсә? Миндәй зур мужикка берәү генә аз булыр ул. Икенчесе баллы. Бик хикмәтле дә үзе. Камырына мәк салганнар, ә эчендә эремчек белән күрәгә. Бәясе 420 сум. Монысы янына әнә никадәр сметана да китерделәр. Аңа манып ашагач, ишу да тәмле була. Тамак тук ниһаять. Хәзер теге хикмәтле шарга менеп утырсаң да була.